Татарстан китап нәшрияты кибетләре кырыена мин тыныч кына узып китә алмыйм. Менә бүген декабристлар урамындагы бинага килдем. Чөнки кайбер вакытта үзәктәге кибетләр белән айырма булырга мөмкин. Һәм килүемнең сәбәбе шунда, мин инде күптән Рабит Батулланың Илбашы дигән китабын үзем алып укыйсым килеп йөри. Мин инде бу китапны бик күп алдым, бик күп бүләк иттем. Ләкин үзем әле һаман да үземнең библиотекага булдыра алган юк. Шуңа күрә менә килдем. Кызлар бик тиз табып бирделәр. Алдым һәм шушы ялларда Алла бирсә укып чыгачакмын. Барысын да әлеге кибеткә йөрергә өндим. Сез әгәрдә татар милләте өчен җан атасыз икән, үзегез татар булуыгыз белән горурланасыз икән, әлбәттә инде шушы милләткә мәхәббәт беренче чиратта сүздән, хәрефтән башланырга тиеш. Укырга һәм тагы бер кат укырга дип кем әйткәнен мин сезгә әйтеп тормыйм, ләкин шушы сүзне дәвам итеп, укырга, татар китапларын укырга дип җипләп куям. Бик зур рәхмәт сезгә.